Bismillah, elhamdülillah. Мәккәдә һәм Мәдинәдә булучыларга бер файдалы киңәш биреп китәсе килә. Без беләбез, Мәдинәдә безнең завод бар бит, шушындай мусхафлар, Коръәннәр бастыру буенча муҗаммәгъ малифат дип атала. Гадәттә шундый печать була, именно шушындай язу карарга кирәк. Һәм шушы заводта бастырылган безнең мусхафлар, Коръәннәр ике харам мәчетенә куела. Яки Мәккәдә харам һәм Мәдинәдә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи мәчете. Һәм мәчеткә керә торган кибетләрдә, башка китап кибетләрендә дә шушы мусхафлар, Коръәннәр сатыла инде. Әгәр дә шунда сатып алып, шунда менә Коръән була торган китап киштәләренә, Коръән киштәләренә куеп китәбез икән, кеше менә алып аларны укый монда. Шуларны укыган саен безгә дә әҗер-савап барып торачак. Әгәр дә шушы изге җирләргә килде икән, мондай мөмкинлекне кулдан ычкындырмыйк. Без моннан китсәк тә әҗер-савап барып торачак. Аллаһ Тәгалә тәүфыйк бирсен.